Исәмәт авыл советы авыл биләмәсендә бүгенге көндә бер сугыш ветераны яши. Ул Җәйләү авылында яшәүче Миргалим Галимов. Миргалим Хәсән улы 1927 елның 25 майында дөньяга килә. 18 яшы тулу белән сугышка алына. 1944 елның 26 декабрьдә армиягә алындым. Онда Россияда хезмәткәргә туры килмәде, сразу Монголияга җибәрделәр. Катюша формасында орудие белән хезмәткәргә туры килде миңа. Шуннан Манчжуриядан Кореяга чыгып, Кореяда 47 елның март айына чаклы аның баш каласы Пекиннән шәһәрендә миңа хезмәткәргә туры килде. Шуннан кемнәр оккупациядә, кемнәр Берлинда булмаган, сайлап алып, безне төнне тагы алып төшеп поездга тиядиләр. Шуннан Владивостокка корабльгә утырып килеп чыктык та Германияга озаттылар безне. Германияга Берлиндән ары 174 километр, Эльбе елгасы буендагы, аны Америкалар алган булган, ул Магдебург дигән промышленный шәһәрендә озакка кадәр миңа хезмәт итәргә туры килде. Анда мин командир орудия булдым, сержант, зенитчик кайтып киткәнчә. Ал хезмәтем бик матур үтте, алай зарланырлык түгел, һәрбер җирдә мактаулы булдым. Ветеран җиңү көнен Япониядә каршылай. Шул чорның күп яшьләре кебек, Миргалим Хәсән улына да бөек җиңүдән соң 7 ел армиядә хезмәт итәргә туры килә. 1951 елның 4 июлендә демобилизацияләнеп, соңгы эшелон белән туган ягына кайта һәм җиң сызганып эшкә тотына. Бар гомерен авыл хуҗалыгы тармагына багышлый. Башта Молотов колхозында Яркәйдә эшләдем. Шуннан күчерделәр ветстанциягә. Ветстанциядә эшләдем. Мин әйтәм, булай гына бармас, укырга кирәк булыр дип, укырга киттем та. Укып кайткан мен Уража колхозына главный ваш врач итеп, ветврач итеп тага эшләргә туры килде. Анда заговор тулган иде, МТСтан килеп алдылар, МТСта эшләдем. МТС биткәнчә кадәр. МТС биткәчтән Карабашның бит участогының завучастогы булып эшләдем бер ел. Шуннан Исәмәттә төзеделәр да не, бит пункт кайттым Исәмәткә үзебезнең якка дип. Шул үзебезнең яктан авариягә эләктем дә, кулларны туңдырып кистергәчтән эшләргә ветработник булып уже хәл җитмәде. Тотындым эшләргә фирмада фуражер булып. Сигнал колхозының авылда фирмаларында эшләдем, почти 7 елга якын. Шуннан тоттылар да мине комплекска фуражер итеп куйдылар. Комплекс 6 меңне откормочный комплекс ел. 17 ел төн көн 4 саат кына җыкланган вакытларда булды, анда эшләргә туры килде миңа. Анда эшләп 70 яшькә җиткәч тукталдым инде эштән. Шуннан соң бана хәзер җамансылап. Ник анда минем үткән гомерләрем эш белән үтсә дә мавыктыргысы булды. Кеше арасында эшләү шул чаклы күңелле булды, авыр булса да. 1955 елда Мәдинә Әсләм кызы белән гаилә корып, 6 балага, 2 улга, 4 кызга гомер бирәләр. Һәрберсен яхшы итеп тәрбияләп үстерәләр. Бүген Миргалим агай аларның һәрберсенә рәхмәтле. Балаларга рәхмәт, балаларым карайлар.
Балаларына мен бір вақытта 6 бала өстердім. Барсында башлық көздейтін. Барсы да әйбәт кені яшап яталар алар. Мені әткейліп хұрмат етелер. Бірсе де мәкірлік көз біле меңа қарағанлары жоқ. Атамырсы мен аларға бір шыбық бірада соқмады өстеріп кішіткенше. Тілесәлер, қайда тілесәлер сонда оқырға. Пожалуйста, оқығыз деп әйтіп тұрмын. Бана мен сондай әтей болдым енді оларға. Геройыбыз Жейлеу ауылында төпшік улы Айдар, келені Алия, ыныклары Шулпан һәм Ислам белән бик матур, тату гомер кичерә. Балалар өчен зур терәк, таяныч һәм киңәшче ул. Бүгін көндә әткәй белән яшәгәнгә, аның исәнлегенә бик рәхмәтлебез. Ул безнең әле дөньялар шушылай булуына карамастан зур таяныч бөтен яклап та, финансовый яклап та булай аның әйткән сүзләре, менә өйрәткән үзенең тормыш юлындагы нәйләренә игътибар салып яшәйбез инде бүгін көндә дә. Үрнәк алып аннан аңа ошарга тырышып. Без менә әнкәй белән алар 6 бала үстерделәр. Bütünübüzünü de жалангач калдырмайча, әйбәт итеп, укытып, һәрберебезне белемле итеп, менә иң төпчекләре мен инде. Безнең менә 6 бала, 14 внук, 9 правнук. Менә алар шушы 9 майларда бүтүнүсү дә әкертенне бер-бер атлы поздравить итәргә җыелалар. Ерак Себердә эшләгәннәре дә күп. Чарлы якларында да менә бала чагалар бар. Алар менә хәзер әкертенне 9 майларга җыелалар инде. Шушы бәйрәмнәрне поздравить итәргә. Аның белән горурланабыз бүген көндә. Тагын да аңа тазалык, сәламәтлек бирсен алдагы көннәрендә дә гел шушылай матур итеп яшәргә язсын безнең семьяга. Яугиребезнең теләге бер. Сугышлар булмасын, илләр тыныч булсын. Biz көргәнне күрсәтмәсен Ходай Тәгалә аларга. Илләр тыныч булсын, күктәләр аяз булсын. Айгөл Мулаянова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.